Папугай дөньядагы иң матур кошларның берсе. Аны икенче төрле тутый-кош дип атыйлар. Папугайлар табигатьтә Америка, Африка һәм Австралиядә очрый. Папугайның каурыйлары бик матур. Алар төрле төстә. Шулайда бары бер төстәге тутый-кошларны да очратырга мөмкин. Тутый-кошның башында зур һәм аска очлаеп торган томшык бар. Ул бик нык һәм көчле. Папугай аның белән хәтта каты-каты чикләвекләр дә ата ала. Шулай да томшык бу кошларга ашар өчен генә түгел, агач ботакларына тотынып йөрер өчен дә кирәк. Папугайларның тәпиләре дә үзенчәлекле, һәрберсендә 4 бармак бар. Аларның икесе алга, икесе артка юнәлгән. Мондый тәпиләре белән тутый-кош агач ботакларына тотына, тагын төрле ашамлык кисәкләрен тота ала. Менә җирдән атлап бару өчен бу тәпиләр бик тә уңайсыз. Шуңа күрә папугай гадәттә тиз йөгерми, әкрен генә атлап йөри. Канатлары нык булганга бик яхшы оча. Тутый-кошлар төрле үсемлекләр, орлыклар, чикләвекләр белән туклана. Сирәгрәк бөҗәк ашый. Алар гадәттә агач куышында оя кора, шулай да ташландык йортларда, өннәрдә, башка кош ояларында да яши ала. Папугайлар бик тә тугры кошлар. Алар ныклы гаилә кора. Зур папугайлар елга бары бер тапкыр йомырка салса, кечерәк тутый-кошлар берничә тапкыр бала чыгара. Әти кош белән әни кош йомырка өстендә чиратлап утыра. Нәни папугайлар ояда бары 2 ай гына тора. Аннары мөстәкыйль яши башлый. Тутый-кошлар төрле авазлар чыгарырга да сәләтле. Алар сызгыра, бакылдый, ырлый, сайрый ала. Иң кызыгы, папугайлар кеше сөйләмен кабатлый. Тутый-кошларның тавыш ярылары юк. Алар авазларны телләре һәм томшыклары ярдәмендә чыгара. Тутый-кошлар ритмны бик яхшы тоя. Музыка ишетсә, рәхәтләнеп бии башлый. Кешеләр папугайларны элек-электән үз иткән. Иң элек алар кыргый тутый-кошларны кулга яләштергән һәм өйләрендә тоткан. Бүгенге көндә үзеңә ошаган папугайны зоо кибеттән сатып алырга мөмкин.